Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада статистикага күз салсак, борчылырга урын бар. Исерек шоферлар гаебе белән ел башыннан Әлмәт юлларында 12 юл транспорт һәлакәте булды. Уйламыйча эшләнгән адым Әлмәтлегә 10 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Баулыда бүтән дөнья юл һәлакәтләре корбаннарын искә алу көне уңаеннан акция узды. Ул ноябрьнең 3-нче якшәмбесендә билгеләп үтелә. Дәүләт автоинспекциясе ел сайын бу көнне юл хәрәкәтендә катнашучыларга кагыйдәләрне тагын бер тапкыр искә төшерә. Баулының үзәк мәйданында шәһәр мәктәпләре һәм аграр көллияте укучылары җыелды. Яшь баулылар кулында шәмнәр иде, чөнки юл транспорт һәлакәтләре дөньяда үлемнең иң киң таралган сәбәбе. Агымдагы ел башыннан Баулы районында юл транспорт һәлакәтендә 5 кеше һәлак булды, 19 кеше яраланган. Акцияны оештыручылар җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итә алачагына һәм һәр машина йөртүченең юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәячәгенә, ә җәяүлеләр яктылык кайтаручы элементлар белән дуслашуларына өмет белдерәләр. Соңгы чорда исерек килеш автомобильгә утырган водительләр саны да алар белән бәйле, юл транспорт фаҗигаләре дә артып тора. Исерек шоферлар гаебе белән ел башыннан Әлмәт юлларында 12 юл транспорт һәлакәте булды. Аларда 1 кеше һәлак була һәм 16 кеше зыян күрә. Мондый аяныч хәлләрне булдырмауны күздә тотып, район эчке эшләр бүлегенең юл патруле экипажлары даими рейдлар уздыра. Госавтоинспекции города Альметьевска было выявлено 472 водителя в состоянии опьянения. Госавтоинспекция напоминает, что за нарушение за управление транспортным средством в состоянии опьянения или за невыполнение законного требования уполномоченного должностного лица прохождения медицинского освидетельствования на состояние опьянения водителю грозит штраф. Моннан тыш кагыйдә бозучы 30 000 сум штраф түләячәк һәм ел ярымнан 2 елга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителәчәк. Шулай ук катгый җәза да каралган. За повторное нарушение предусмотрено лишение свободы на срок до 2 лет, лишение права управления на 3 года и штраф в размере от 200 до 300 тысяч рублей, обязательная работа до 480 часов или принудительная работа на срок до 2 лет. Кабат исерек килеш тотылган очракта машина хуҗасы 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Әле алай гына да түгел, җәзаларга тагын бер пункт өстәлә. Җинаять җаваплылыгына тартылган зат 6 ел дәвамында машина йөртә алмый. Зәй туган як тарихын өйрәнү музеенда алар картиналар буенча атлыйлар күргәзмәсе ачылды. Бирдә үз эшләрен рәссамнар Елена Курносова һәм Наталья Петрова тәкъдим итте. Очрашуда мәктәп балалары катнашты. Рәссамнарның картиналарында балалар, җәнлекләр һәм кошлар. Елена Курносова һәм Наталья Петрова еш кына үз эшләрендә кеше һәм табигать дөньясын берләштерәләр. Тамашачылар сыйфатында беренче мәктәпнең башлангыч сыйныф укучылары чакырылган. Алар эшләр белән танышып, сораулар да бирделәр. Осталар туган як тарихын өйрәнү музеенда еш кунак. Бу аларның беренче күргәзмәсе түгел. Соңгы чарага балалар да 20дән артык рәсем тәкъдим иткән. Җиңүчеләрне берничә номинациядә билгеләделәр. Бүләкләр һәм дипломнар тапшырдылар. Укучылар да җавапсыз калмады. Алар рәссамнар өчен тамаша әзерләгәннәр. Педагог ул дәрәҗә түгел, педагог ул йөрәк кушуы. Лениногорскида шундый исем астында муниципаль иҗат фестивале узды. Анда шәһәр балалар бакчаларыннан өлкән тәрбиячеләр катнашты. Алар тәҗрибә уртаклаштылар һәм үзләренең методик эшләнмәләрен тәкъдим иттеләр. Мәгариф идарәсе белгечләре, педагоглар һәм иҗат хезмәткәрләре үз проектларын һәм иң яхшы практикаларын тәкъдим иттеләр. Барлыгы 3 номинация: педагог-новатор, педагог-иҗатчы һәм педагог-виртуоз. Һөнәри компетентлык, яңалык, мәгълүмат җиткерү осталыгы бу конкурсларны бәяләгән төп критерийлар. Аларның һәрберсе үз номинациясында призлы урын алды. Иң күп 25 баллны 4 катнашучы җыйды. Араларында 3нче балалар бакчасыннан Наиля Тахирова, 23нчедән Алсу Хайруллина, 15нчедән Елена Хазова һәм 17нчедән Ирина Капитонова. Әлмәт кешесенә зур күләмдә наркотиклар саклаганы өчен 10 ел төрмә яный. Җәй көне үк ир-ат гаилә низагы нәтиҗәләрен кичерер өчен тыелган мәддәләр алырга карар итә. Наркоконтроль бүлеге оперативчылары белән очрашканнан соң ул гаиләсен әле озак күрә алмаячак. Эш шәһәр судында каралган. Тоткарлау вакытында да, тикшерү этабында да һәм ниһаять суд залында да ир-ат гаебен тулысынча таныган һәм тәүбә иткән.
Элекеге хатыны белән Низак аны бу уйланмаган адымга этәргәнен әйткән. Йомшарту шартлары Иратның 2 бәлик булмаган баласы булу һәм җинаятны тикшерүдә ярдәм итү. Эшнең барлык шартларын исәпкә алып, суд карар чыгарды. Алдагы 3 елны гаепләнүче гомуми режимлы колониядә үткәрә. Хөкем карарына шикаят белдерелергә мөмкин. Әлмәткә мини-футбол буенча 10 команда килде. Муниципаль хезмәткәрләр эш костюмнарын спорт формасына алмаштырды. Әлмәт командасы башта алабугалылар, аннары чаллылар белән көрәште. Очрашуның нәтиҗәсе турында сюжетта сөйлибез. Әлмәттә муниципаль хезмәткәрләр арасында мини-футбол буенча ярышлар узды. Беренче үзектә Әлмәт һәм Алабуга уенчылары очрашты. Әлмәт командасы тупны көндәш капкасына кертергә тырыша, ләкин Алабугалылар капкачысы һөҗүмнәрне кире кага. Беренче голны Әлмәтле Рифат Рәхимҗанов кертә алды. Командалар 10 минуттан торган 2 тайм уйнады. Әлмәтлеләр 7-0 исәбе белән җиңү яулады. Аннары Әлмәт спортчылары чаллылар белән көч сынаштылар һәм шулай ук җиңүгә ирештеләр. Алар муниципаль хезмәткәрләр арасында иң көчле 3 команда исемлегенә керде. Ознакай районы мәктәпләрендә башлангыч сыйныф укучыларын Орлят Россия оешмасына кабул иттеләр. Бу бәйрәм көнендә Бөркетләр янында укытучылар, ата-аналар, югары сыйныф укучылары, чакырылган кунаклар да катнашты. Шәһәрнең 5нче мәктәбендә узган чараны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Бу тантаналы чара балалар өчен аеруча мөһим. Ул Бөркетләр иленә ишекләр ача, анда аларны яңа, кызыклы һәм файдалы дөнья көтә. Чарада катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да котлады. Укучыларны алда тагын да тырышып белем алырга өндәде. Бөркет билгесе бердәмлек, кыюлык һәм югарыга омтылу символы булып тора. Башлангыч сыйныф укучыларын Орлят Россия сафына кабул иттеләр һәм значоклар тактылар. Бу берләшмәгә кабул ителгән башлангыч мәктәп укучылары дуслыкка, үзара ярдәмләшүгә өйрәнәләр, игелекле эшләр башкаралар һәм буш вакытларын файдалы үткәрәләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.